Хайырлы көн, кадерле тамашачыларыбыз. Эфирда йылдызлык мизгилләре. Һәм бүгенге тапшыруда без җыр тормышта нинди урын алып тора? Аның мәгънәсе нәрсәдә дигән сорауларга җавап табырга тырышырбыз. Һәм безгә бик теләп ярдәм итүчеләр дә бар. Бүген безнең студиябызда кунакта Созвездие йылдызлык фестивале йолдызчыклары, җиңүчеләре. Һәм хәзер мин сезне алар белән таныштырачакмын. Салават Шафиков һәм Булат Закиров. Ознакай егетләре. Таныш булыгыз, дуслар. Сәлам. Егетләр, әйтегез әле безгә, сезне нәрсә берләштерә? Сезнең тормышыгызда җыр нинди урын алып тора? Һәм инде тамашачыларны кызыксындырып, бәлки алар да җырга омтылачаклардыр. Әйдәгез, кем башлый? Кем башлый? Булат. Башлайды. Без Салават белән икебез дә Ознакай шәһәреннән, Ознакай музыка мәктәбенә йөрдек. Анда безнең юлдаш вокаль ансамбле бар. Шул ансамбльдә сез шөгыльләнеп, белем алдыгыз, шунда җырга мәхәббәт уяттыгыз. Без икебез дә юлдаш вокаль ансамбленың солистлары идек. Салават безнең иртәрәк йөри башлады, мин соңрак килдем. Шуннан шул ансамбль безне берләштерә дип әйтер идем. Әйтергә кирәк, узган ел безнең эфирга тапшыру чыккан, һәм шул тапшыруда, дуслар, сезнең җитәкчегез Фирдаус Миркасимовна сезнең турында бик җылы сүзләр әйтте, сезнең турында бик матур итеп сөйләде, һәм инде әлбәттә шул ансамбльнең барлыкка килүен нәкъ шул искиткеч талантлы, сәләтле укытучы сөйләп бирде. Менә сезнең карашыгыздан, сезнең яктан, сезнең карашыгызны беләсе килә безгә, һәм әлбәттә тамашачыларга җырга мәхәббәт шул вакытта уяндымы? Ничегрәк булды? Салават, менә синең тормышта җыр нинди урын алып тора? Минем тормышта җыр моң әлбәттә беренче урында тора дип әйтәсем килә. Минем сөйләп китәсем килә Фирдаус Миркасимовна белән безнең ничек танышканыбызны. Мин бәләкәй генә авылда туып үстем үзем. Мәктәптә укыдым һәм музыка мәктәбенә, Ознакай шәһәренә 25 километр йөреп укыдым. Мин баян классында үзем укыдым һәм безнең ата-аналар җыелышы булды музыка мәктәбендә һәм шул ата-аналар җыелышы вакытында миңа үземнең баян укытучым әйтте дә, Салават, әйдә әле бер җыр җырла әле безнең җыелышта дип. Мин шунда бер җыр җырладым да, һәм бу җыелышта Фирдаус Миркасимовна утырган булган икән. Ул мине күреп алды, үзенә чакырды. Һәм мин уйлыйм, именно менә шул моменттан мин җырлый башладым һәм бик яраттым җырларга. Бар әле салгын килгәнгәме, җитшәңдә дә сириннәр. Соң очраштык бүлме күңелләр, сириннәр моны сирдиләр. Сириннәр, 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 сез булганга сөенә, сирин тотып төшләремдә, киләсең син бер генә. Сириннәр, сириннәр, сез булганга сөенә, сирин тотып төшләремдә, килерсең син бер генә. Моңа хәтле язлар иртәләде, җылы киде майның көннәре. Сирине кошып йөрдек икәү бергә, уртаклашып йөргән сүзләрне. Сириннәр, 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 сез булганга сөенә, сирин тотып төшләремдә, киләсең син бер генә. Сириннәр, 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 сез булганга сөенә, төшләремдә, киләсең син бер генә.
уйлап язмыш юрым, сиреннәрдә барлыгым өдем. Чәчәк аткач тәмле хуш исләрен, таратырлар сернең тиелен. Сиреннәр, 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 сез булганга сөенә. Сирен тотып төшләремдә, киләсең син бер генә. Сиреннәр, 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 сез булганга сөенә. Сирен тотып төшләремдә, киләсең син бер генә. Сиреннәр, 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 сез булганга сөенә. Сирен тотып төшләремдә, киләсең син бер генә. Сирен тотып төшләремдә, киләсең син бер генә. Мин дә шулай ук Салаватның шикелле дип әйтәсем килә. Шулай ук Азнакай районының бер бәләкәй авылыннан әле ул вакытта бер 2-нче, 3-нче классларда белем алганмындыр. Безнең районда шундый смотр конкурслары үтә, ул авыллар Азнакай шәһәренә барып җырлыйлар, үзләренең талантларын күрсәтәләр. Һәм менә шул вакытта Фирдәүс Миргасимовна жюридә утырган булган. Әле ул вакытта мин Азнакайда музыка мәктәбе бар икәнен дә белмим, кемнәр икәнен дә белмидем. Мине Фирдәүс Миргасимовна мәктәпкә шалтыраткан, һәм инде безнең мәктәп директоры мине шул музыка мәктәбенә илтеп тапшырды Фирдәүс Миргасимовның кулына. Шулай безнең танышлык китте. Мин инде музыка мәктәбендә белем ала башладым. Һәм безнең ансамбльнең үзенчәлеге шунда, ул бары тик малайларны гына җыя, и менә шулай талантлы малайларны дип әйтәсем Иң килә. яхшы, иң сәләтле балаларны җыеп бөтен авыллардан шундый менә дигән итеп, менә дигән булган ансамбль төзелде инде. Шулай бит? Әйе. Анда инде мин килгәнче Салават йөри иде, егетләр дә күбәя. Шуннан безнең танышлык башланды һәм мин шулай ук вокальный ансамбльгә йөри башладым.
соңга таба да Фирдәүс Миргасимовның булышлыгы бик зур булды. Әгәр дә аның белән очрашмаган булсак, мин хәзерге вакытта Казан дәүләт консерваториясендә белем алмаган булырым. Шулай ук аңанча мин музыка көллиятын үтәдем Казанда. Шулай Фирдәүс Миргасимовны әзерләде һәм шунда тапшырды дисәм була. Гаиләдә сәнгатькә гашыйк вәкилләр бар идеме? Әти-әниләр бар, бәлки әби бабалардыр. Минем әти үзе бик җырларга ярата. Ул үзе гитарда да уйный, баянда да уйный, синтезаторда да уйный. Димәк, нәсел буенча килә бу. Әйе, нота буенча түгел, именно слух буенча. Бик матур җырлый. Үзенчәлекле тавыштыр инде. Әйе, минем тавышка бик ошаган аның тавышы. Ул үзе тенор. Тенор ул югары тавышлы. Синдә Влад бармы? Җырчылар, бәлки уен коралларында уйнаучылар. Безнең гаиләдә әти дә, әни дә берсе дә җырламый. Миңа җырга сәләт бабайдан күчкән диләр инде. Абый шулай ук яшь чагында тоже шулай ук музыка көллиятендә белем алган иде. Ул вакыт белән ташлады ул һөнәрен. Менә Юлдаш вокаль ансамблем белән беренче чыгышыгызны хәтерлисезме? Әйе. Юк. Мин үземнең беренче чыгышны ул безнең Дом культурада булган дип истә калдырдым инде аны. Вокаль ансамбль белән Юлдаш белән инде без анда безнең җырлар дигән җырны башкарган идек. Анда Салават та бар иде шулай ук. Егетләр, сөйләгез әле менә Созвездие йолдызлык фестивалендә катнашып, беренче җиңү хисләре, кичерешләре нинди иде? Беренче җиңүләр Созвездие йолдызлык конкурсында миңа калса 2010 еллардан башланды дисәң була. Без Казанга ул бит инде Созвездие йолдызлыкның иң мөһиме Казандагы республиканский этап бит инде. Беренче тапкыр 3нче урынны алган идек без. Аннары 2, аннары тагын 2нче урын алдык багай. Һәм шулар арасыннан иң истә калганы ул безнең 2нче урын алган идек без Казанда. Беренче тапкыр әле ул без Зәлилә җырын башкарган идек. Анда Салават безнең уже югары курста укыйды колледжда һәм ул башлап солировать итә иде безнең җырны. Исегездәме җыр? Бәлки берничә юл җырлап та күрсәтерсез? Истә әлбәттә. Әйдәгез әле егетләр, җырлап күрсәтегез әле. Кашың кара, кашың кара, кашыңа күз тимәсен. Кашың кара, буяң зифа, сине кемнәр сөймәсен. Әлләләлемзәлиллә, гүлләләлемзәлиллә, зәңгәр чиләкләрен алып суга бара Җәмилә. Чиләге тула микән, суы түгелә микән, синең өчен бер матурның үзәк өзелә микән. Әфәрин егетләр, бик матур килеп чыкты. Менә хәзерге тормышта тормыш юлы кайларга алып килде сезне. Менә хәзерге көндә син Булат, нишлисең? Хәзерге көндә мин Казан дәүләт консерваториясендә Зилә Даяны Сунгатуллина классында белем алам. 3нче курста укыйм. Sine
син дә үз тормышыңны җыр белән бәйләргә булдың. Әйе, әлбәттә, консерваторияга кадәр башта музыка көллиятен бетердем, аннары кердем консерваторияга. Алга таба да үземнең тормышымны җыр белән бәйлисем килә, сольно выступать итеп, үземнең карьерамны төзисем килә. Бәлки тавыш үзен ничек күрсәтә инде, бәлки операга да китәрмен дип уйлап торам. Менә шулай икән. Башта эстрада манерасында башкарган, җырларны башкарган егетләр консерваторияга укырга кереп, инде үзләрен теге академия вокалы, опера вокалы буенча бармаска микән дип уйлый башлыйлар, дуслар. Менә шундый безнең консерватория. Салават, менә хәзерге көндә минем белгәнемчә син дәүләт камера хорында җырлыйсың, шулай бит? Миләүшә Таминдарова җитәкчелеге астында эшлисең. Ошыймы? Ошый, әлбәттә, күп безнең выступлениялар була, күп җиргә барабыз, күп җирләр күрәбез. Әлбәттә, солист булып эшләү миңа әлеге вакытта бик үземә ошый. Дөресен әйткәндә, менә сине сәхнәдә күргәч, горурлык хисләре менә бик югары. Югарыга җитә, чөнки әлбәттә сиңа карап бу безнең созвездие йолдызлык малае дип горурланабыз. Ә менә хорга ничек килдең син? Әлбәттә белем алгансыңдыр. Шулай консерваториядә укыдыңмы? Мин Оренбург ягында үзем укыдым. Ростроповичлар исемендәге институт искусств. Шунда белем алдым. 2018 елда укып бетергәчтен Казанга кайтырга булдым. Һәм миңа эндәштеләр,
әйдә безгә камера хорына прослушался итеп кара дип, һәм мин бардым, прослушался, мине чакырдылар җырларга, мине как солист чакырдылар, икенче көнгә үк уже эшкә чыгасың дип тәкъдим иттеләр. Егетләр, менә сез консерваторияда, университетта югары белем алып, әлбәттә дәресләргә йөргәнсездер дип ышанып калам. Нинди яраткан дәресегез? Дәресегез иң яраткан дәрес? Итальянча сөйләшү, О, шулаймыни? Бәлки берничә җөмлә әйтеп тә карарсыз? Ми киамо салават. Микиямо Марина. Дөресме? Башта сорауга кирәк. Комеси кияма. Комиси киамо. Да. Микиямо Марина. Әйе. Егетләр, тагын менә бер сорау. Без тапшыруыбызны тормышта җыр нинди урын алып тора дигән сораудан башладык. Һәм безгә тапшыру ахырында әлбәттә җавап табырга кирәк. Менә ничек уйлыйсыз? Сезнең тормышыгызда җыр нинди урын алып тора? Бүтән кеше эшендә җыр, музыка дип әйтим, ул беренче урындадыр дип уйлыйм, чөнки кеше авыр чаклары булса да, җиңел чаклары булса да җырлый бит инде, бәйрәм булса да дигәндәй, бер сагышлы әйбер булса да җырлый дип әйтер идем. Хисләре белән аңлата. Әйе. Бүтән җыр хисләрне аңлата дип әйтәсем килә. Димәк, дуслар, тормышта авыр чаклар булса да, тормышта күңелле чаклар булса да, җырлагыз. Чөнки җыр тормышта ям табырга ярдәм. Şiberler ku bizning ildə, əgər sana qarasan da, əgər sana qarasan. Min şolayda tatar qızın, qazını qızın, yaratam layıkəm seni yaratam. Min şolayda tatar qızın, qazını qızın, yaratam layıkəm seni yaratam. Haklısın tez-tez gələ ayaqlarım, düzgünə uşələrim, bizgünə uzəklərim üzülələ, həysənə bir süzgünə. Haklısın tez-tez gələ ayaqlarım, düzgünə uşələrim, bizgünə uzəklərim üzülələ, həysənə bir süzgünə. Бу егетләр белән без, Созвездие йолдызлык вәкилләре, катнашучылары, чын күңелдән горурланабыз. Һәм инде сезгә алдагы тормышта сиңа булат югары солист булып, чын артист булырга телибез. Сиңа шулай ук Салават безнең горурлыгыбыз булып, хорда гына түгел, хорда да солист буларак, солист аерым солист буларак та җырларга, иҗат итәргә чын күңелдән телибез. Абый, шулай булсын, рәхмәт. Ә менә сездән, безнең йолдызчыкларыбызга, безнең юбилей елы быел, 2020 елда безгә 20 ел тула. Исегездәдер, егетләр, шулай бит? Нинди теләкләр теләр идегез? Йолдызчыкларга түземлек, тырышлык һәм затлы җырлар. Ә җитәкчеләргә? Түземлек. Түземлек.
Бәлки әтиәниләргә теләкләр бардыр. Менә сез дә шулай бит. Сезне әтиәниләрегез үстерде. Алар сезнең белән янәшә барды. Сез аларның кичерешләрен бары үзегездә тойгансыздыр бит. Шулай әлбәттә күп итеп җанаттылар безнең өчен, әтиәниләр һәр вакыт безнең өчен теләделәр шундый күп зур теләкләр, безнең һәр вакыт чыгышларны карадылар, безне нык поддерживать иттеләр һәр вакыт. Мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә әтиәниемә генә түгел, үзебезнең җитәкчегә Әхмәтгалиева Фирдаус Миргасиевнага бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Сез бик зур кеше, без сезне бик нык яратабыз, без телибез сезгә шундый ук тәртипле укучыларны, шундый ук тавышлы, матур укучыларны һәм беркайчан да картаймагыз һәм шундый ук активный кеше булып калыгыз. Без сезне яратабыз. Егетләр, сезгә бик зур рәхмәт. Әлбәттә, бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен тагын бер бик зур рәхмәт әйтәм. Һәм инде сез Созвездие йолдызлык фестивале белән бергә булып, аны мәңге ташламассыз, мәңге онытмассыз дип үмитләнеп калабыз. Һәм без сезне Созвездие йолдызлык фестивалендә катнашып, аны тәмамлап, хәзер инде катнаша алмагач, без сезне шулай ук гала-концертка чакырабыз. Заналь гала-концертларга да шулай ук Азнакайда үтә бу юлы Заналь этап, сезне дә Азнакайга чакырып калабыз. Һәм шулай ук сезне дә, хөрмәтле тамашачылар, без Созвездие йолдызлык фестивале белән бергә булырга өндибез, чакырабыз, безнең тапшыруларны карагыз, Заналь гала-концертларны шулай ук күрмичә калмагыз. Без сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.